Гатият абзый бер дә арттырмыйча әйткәндә, Уральск шәһәрендә Тукайның үзенә тужурка тыгып биргән ак тегүче. Тукайның Уральск шәһәрендә кулына газета тотып төшкән рәсеме булырга тиеш ди Гатият абзый. Укый яза белми торган мәхәббәт гәүдәле мыеклы карт. Бармы шул? Бармы? Өйләрендә бер китап юк. Малайлары сугышта үлеп беткәннәр, бер генә оныкта юк. Бармы шул? Менә шуны мин тиктем. Тукайның Уральск шәһәрендәге тормышын сөйләгәндә, Гатият абзыйның күзләре ычкынланып китә. Сизәм барысында булганча, язылганча сөйли. Габдулла Кариевны, Муртаза абайны, Камил Мутыйгыйны, Мутыйгулла хәзрәтне белеп, күреп сөйли. Шиккә калам. Әмма шунысын да беләм, Гатият абзый бер әлифбадан бер хәрефтә танымый, хәтер генә эшли. Иске кишеттең Хәкимҗан белән мине Тукай бик яратты. Якташлар дип йөртә иде. Без байда хезмәт итәбез. Бер кичәдә Тукай шигырен укыды. Саилче турында. Шунда саилче итеп Хәкимҗанны чыгарып бастырды. Шуңа карап шигырь укыды. Шуннан соң Хәкимҗанны урамда очраткан бер кеше "Хәерче, хәерче" дип кычкырып көлә иде. Гатият абзыйның сөйләгәннәре дөп-дөрес. Бу истәлекләр Тукай томнарының искәрмәләрендә дә бар. Чагыштырып карыйм, бер генә хилафлык та юк. Гатият абзый ак тегүче, ягъни авылдагы укытучыларга, фельдшерларга, агрономнарга, шәһәрдән ялга кайткан кешеләргә затлы киемнәр тегә иде.